Мин не Нур. Мин Нур. Шыннап та, бу исемнән үзе Нур балкып тора. Мин Миннурны бик күптәннән беләм. Хәле хәтеремә төшерәм, иң беренче 91 елны ул ничек итеп менә безнең беренче курска килгән иде. Шул вакытта да шулай ук нур чәчеп килеп керде ул безнең аудиторияга. 25-26 ел вакыт үткән. Хәзер инде ул бик зур мастерга әйләнгән безнең Миннур. Шулай да шушы нурын үзенең самимилыгын югалтмаган. Миннурны инде мин театрда көбесеннән олдарак белгән кеше дип әйтә алам. Без инде театрга статус биргән көннән, беренче көннән бергәләп эшли башладык. Әле алар студентлар гына иделәр. Махсус җыелган, безнең театрыбыз өчен җыелган курста булдылар бит инде. Фатима Касымовның кушылары бик матур, көчле курс булды. Алар арасында Миннур аерылып тора иде. Әле дә аерыла инде ул. Ул вакытта инде бигрәк тә шаялыгы белән, дәртлелеге белән. Миннурыбыз безнең бик үзенчәлекле актриса, бик шая, теләгәнен, теләкләрен туры итеп әйтә торган кеше сүзләрен, бик кыю кыз ул безнең. Сәхнәдә рольләрен инде менә ул килеп керсә, сәхнәгә ураган булган кебек, тамашачы аны шундый ихлас кабул итә, дәррәү каршы алалар. Театр өчен зур табыш дип әйтә алам безнең театрда. Аның кебек актрисалар берничә генә. Әлбәттә, Миннур безнең театрыбызның шагу бояулардан турган бер матур чәчәге дисәм дә артык булмас. Ул театрның энерджайзеры. Ул шул тиклем үзен тамашачыдан да, үзенең коллегаларыннан да яраттыра белә торган, шагу краскаларга бай шәхес. Ул үзенең образлары белән, үзенең уйнаган рольләре белән үзе артыннан тамашачыны шул тиклем матур итеп ияртә белә, үзенә гашык иттерә белә. Ул һәркемгә дә бирелә торган сәләт түгел. Һәрбер чыгышы сәхнәгә әйтәләр бит брызги шампанского. Менә шулай итеп ул үзен үстерде. Олы актрисага әверелдерде. Зур шәхескә әйләнде. Миннур, я приветствую вас и поздравляю с вашим прекрасным праздником. С вами мы работаем уже 13 лет, и за это время я поставил немало спектаклей с вашим участием. Все они шли и идут до сих пор с большим успехом зрителей. И, конечно же, успех спектакля во многом определяется вашим участием. У вас прекрасное чувство юмора, и вам под силу все жанры. И если участников спектакля сравнивать с букетом цветов, то вы в нем одна из самых ярких. Кеше эше белән матур диләр. Чын-чынында бүген Миннур турында минем тик җылы сүзләр генә әйтәсем килә. Без студент вакытларда бер дәврдә укыдык. Шуңа күрә Миннур минем күз алдымда үсте, эшләде. Аның иҗат дәфтәренә күз салсак, аның һәрбер башкарган роле үзенчәлекле. Ул шундый актриса дип әйтәсем килә. Һәрбер ролендә ниндидер үзенә генә хас булган үзенчәлекләрне табып, җиренә җиткереп эшли. Аңардагы органика, ул сизми дә каласың. Залда утырган тамашачыны гомумән даими үзенә каратып ала торган актриса. Аңардагы дәрт,
Мин кайчакта аңа тормышта сокланып карап торган чакларым да бар. Бу кеше берәр кашан арый белә микән ул дип. Юк, ул арый белә торган түгел. Минем белүемчә, Миңнур сүзен ишетүгә шушы театр Нур күз алдына киләдер дип уйлыйм. Барлык тамашачыларның да, барлык кешеләрнең дә. Чөнки Миңнур исемен әле мин сәнгатьтә ишеткәнем юк. Миңнур минем курсташым. Без аның белән 25 ел элек сәнгать тормышында, сәнгать дөньясында очраштык. Шушы 25 ел дәвер эчендә миңа Миңнур белән бергә партнерлар булып берничә спектакль чыгарырга туры килде. Бик итәгатьле, бик тырыш һәм шулай ук бик матур партнерша ул. Спектакль чыгарган вакытларда шул тиклем чагу, истә калырлык образлар тудырды ул шушы 25 ел эчендә. Кайчандыр 1991 елда Уфа дәүләт сәнгать институтында беренче Нурның карлыгачлары дигән курсны җыйдылар. Анда инде без 15 егетләр һәм кызлар укыдык. Миңнур шул курста булды бит инде. Беренче көннәрдән без аның белән дуслаштык. Бик шаян, бик шук, биергә, җырлата ярата торган кыз булды. Һәм инде бергә укыдык. Бер общагада яшәдек. Шуннан соңрак инде ул без мин өйләндем, ул кияүгә чыкты. Ул аның белән бик дуста, бик хөрмәт иткән коллегам да ул минем. Берничә спектакльдә бергә эшләдек. Иң беренче спектакль булды безнең кулъялык спектаклендә, дипломный спектакль. Әминә һәм Хәлил ролен бергә башкардык. Мин Хәлилне, ул Әминә. Халык бик яратты безнең образларны. Бергә дуэтлар җырладык, районнарда, шәһәрләрдә, гастрольләрдә күп бергә йөрдек. Миңнурның исеме җисеменә килеп тора. Әйтерсең дә инде Миңнур менә Нур театры өчен туган бер шәхес, чөнки ул Нур театрының бер чаткысы, бер нуры. Кешене белү өчен бер пот туз ашарга кирәк диләр. Ә без Миңнур белән бер генә пот түгел, инде хәзер бик күп потлар туз ашаганбыздыр. Миңнур һәр вакыт тугры дус булып калды. Миңнурның күңеле бик киң, ул бик нык кешелекле. Аның кешелек сифатлары шулай ук сәхнәгә дә менә. Чөнки без сәхнәгә бит инде тормыш тәҗрибәсен алып керәбез. Ә ул тәҗрибә аңарда бик зур, бик бай. Безнең Миңнурыбыз, әйтәләм һәм горурланам, чын кеше. Миңнур белән бер курста укыганыбыз өчен, чөнки без әчисендә, төшисендә бергә үттек. Безне беребезне дә көтеп торучы әлбәттә булмады. Шуңа күрә авылдан чыгып, тырышып эшләп, шушындый дәрәҗәләргә җитүе әлбәттә Миңнурның үзенең тырышлыгы аркасында. Рольләренә килгәндә әлбәттә Ходай Тәгалә аңарга шул кадәр матур күп рольләр бирде. Миңнур чынлап та күбесе әйтәләр, инде без дә әйтәбез, Нур сүзеннән. Шушы Нурга әлбәттә бүләк. Кешеләрнең шундыйлары була. Өлкәнәя белми торган кешеләр. Берсе шуларның Миңнур синдер. Мин аны бик яратам һәм хөрмәт итәм. Ул безнең театрыбызның шомырт кара күзле, чибәр, матур, искиткеч талантлы актрисаларның берсе. Аның сәхнәдәге иҗат иткән образлары, уйнаган рольләре ниндидер үзенә генә хас көчле энергетикасы белән, чагылыгы белән, кайдадыр шаянлыгы белән аерылып тора. Һәм инде аның белән бер сәхнәдә, бер спектакльдә уйнау шулай ук зур бәхет, чөнки аның белән уйнауы җиңел. Бердән, икенчедән ул һәр вакыт партнер буларак үзенең ниндидер кирәкле киңәшләрен, сүзләрен әйтергә кызганмый һәм һәр вакыт ярдәм кулы сузарга әзер. Яшь буын артисты буларак, ул безнең һәммәбез барыбыз өчен дә үрнәк дип. Ул һәр вакытта да яшь, көчле, дәртле, аңардан энергия ташып тора. Аның белән Аллага шөкер бергә спектакльләр чыгарга насыйп булды. Аның белән бергә бер сәхнәләрдә уйнарга туры килде, Аллага шөкер. Аның белән эшләү һәр вакытта да җиңел һәм күңелле. Ул
тыңғысыз кеше дип әйтер идем мен, дөресрәге, тик тора белми торган кеше. Нинди генә булса да аның кыска гына арада гына берәр вакыты булса, ул инде тизрәк әйдәгез егетләр, менә җыелышып та берәр матур гына концерт эшләп алыйк, әйдәгез бу якка барып килик, әйдәгез минем туган якка кайтып килик дип, шулай да без Кушнарин районы Иске Гонар авылында, аның туган авылында матур итеп концертлар куеп килдек. Шундый җылы кара, җылы каршы алу булды безнең анда. Ул шул хәтлек матур итеп оештырган, авыл халкы дәррәү килеп, тулы зал безгә алкышлап, шулай җылы каршы алдылар. Ул һәр вакытта, һәр яклап та уңган, җитез. Тормышта да, сәхнәдә дә, коллегаларына ягымлы, һәр вакыт ярдәмгә килә торган актриса. Ул аның тормышын алып карасак та, сәхнәсен алып карасак та, мин аны бик бәхетле кеше дип исәплим. Мининур инде ул һәр вакытта да дустың булмаса, туганы булмаса да һәрбер кешегә ярдәм кулын сузарга гына тора. Һәрбер нәрсәне ишетергә, күрергә, аңларга тырыша. Шул ягы белән бик әйбәт кеше. Мининур үзе әйтә торган кеше. Булсын дусларың, туганнарың шул хәтлек әйбәт булсын, дөнья әйбәт булсын дигән девиз белән яшәп килә. Изгелек бер кашанда җирдә калмый дигән сүзләр бар. Һәм шушы сүзләр Мининурга топ атылган. Мининур Нәҗип кызы Саитова Гизатуллина минем коллегам гына түгел, яраткан коллегам. Ул минем апам да. Ике туган апам. Ничәмә еллар, күпме еллар без аның белән сәхнәдә тормыш иптәшләрнебез. Ул миңа бик нык ярдәм итә. Шундый әйтемеш бар. Кеше туганда аны Ходай үбә. Кулларын үпсә, алтын куллы кеше була. Маңгайын үпсә, акыллы була. Чәчен үпсә, бүдірә чәчле, матур чәчле була. Ә менә Мининурны дөньяга килгәч, Ходай үпкән вакытында уйланып калган. Ул аның бөтен җирендә үп чыккан. Мининур шәхси тормышында да ул бик яхшы тормыш иптәше, бик уңган хуҗабикә һәм бик назлы әни. Алар да инде Миңленурның иҗат җимешләре. Сәхнәдәге кебек, тормышында да бу бик зур байлык. Тормыш бит ул шундый әйбер. Күп төрле вакыйгаларга таркыйсың. Бигрәк тә актриса кешегә төрле заманалар була. Ә менә безнең Мининур берсенә дә шуның баш имеше, шулай ук тормышны яратучан булып кала. Менә шул ягы белән менә Мининур мине бераз аптырата. Шуннан уйлыйсың, кайдан ул шул тиклем энергия ала дип, көч ала дип. Бу инде әлбәттә үзеңнең профессияңны яратудан киләдер. Мининур үзе гел әйтер идем, бәйрәм кеше әйтәләр бит, шулай праздник дип. Чынлап та безнең Мининур ул ниндидер бер мәңгелек бәйрәмдә яшәгән кебек. Убежден, впереди вас ждут интересные, серьезные роли. Желаю вам здоровья, семейного счастья и прекрасных и ярких творческих успехов. Гомумән, актриса буларак та, коллега буларак та, әни буларак та, тормыш иптәше буларак та, кеше буларак та ул искиткеч, сокландыргыч һәм аңардан үрнәк алып була. Мин аңа әлбәттә инде иҗади уңышлар телисем килә һәм безнең театрыбызда, безнең нурыбызда озын-узак еллар бәхетле булып, тагын да югары үрләр яуларга һәм матур итеп, нур булып балкып иҗат итәргә язсын, чөнки аның исеме дә бит Миңненур. Аңа гаилә бәхете, ике малайын аякка бастырып, ире белән, Рөстәм белән бергә укытып, өйләндереп, оныкларын карарга язсын, Алла буйрса. Шулай ук сәхнәдә гел матур, үзенә туры килгән, шартлатып уйный торган рольләр генә уйнарга язсын. Син молодец, син супер.